Без инде төп үзебезнең күрәсебез килгән Раббанины, чөнки шушы яшьтә Рәсәй чемпионы булу безнең район өчен дә зур горурлык ул. Минем үзе өчен чын горурлык, болай гына әйткәндә. Молодец! Беренче әнә инде әтиеңнең хезмәте, Ришатның хезмәте дисәк, икенчедән барыбер үзеңнең беренче тырышлыгың инде, әгәр дә син үҗәт булмасаң, әгәр дә һаман системалы рәвештә шөгыльләнмәсәң, тренироваться итмәсәң, мондый дәрәҗәләргә ирешәлмәс идең. Әлбәттә инде, Казандагы, син хәзер Казанда тренер кем соң? Марат Әхмәдиев. Марат Әхмәдиев икенче, ә, хотя үзем сөйләштем бит соңгысында. Марат Әхмәдиев тоже знаменитый тренер бит инде ул безнең, шулай бит ул, как тәрбия кешесе буларак та ул нормальный кеше, шулай бит, Ришат? Как, как кеше буларак та дип әйтәсем килә, ул теге не обязательно все моны сыгып-сыгып моннан чемпион ясарга дигән ни юк аның, по-моему, ул ни дә бары кешелек дигән ни дә бар аның, порядочный дигән ни дә бар, министр чагында да мин аның белән аралаша йөрим, шуңа әйтәм. Шуңа күрә аның да хезмәтедер. Шуңа инде киләчәктә дә әле дә тагы да нирәк уңышларга ирешергә язсын инде. Раббани, сиңа теләкләр шул инде безнең. Шуңа инде без бәләкәй генә ни әзерләгән идек сиңа, күчтәнәч тә анда ашап китәргә рөхсәт итеп. Кил, әтисен дә бастыра теге якка. Кил, бу якка бас, кил, инде бу якка түгел, тагы булсын, Раббани, әйдә. Хорошо. Бер нәрсәгә карамаенча безне дә һәрвакыт яклап чыгыш ясыйсың. Шуннан түгел. Киләчәктә дә шул районның патриоты булып кал дип әйтәсем килә. Шунда туган, шунда үскән. Туган җирдән дә кадерлерәк җир юк, шулай булачак барыбер. Картайган көнеңдә, киләчәк гомереңдә шушы туган җиреңнән, тем более әти-әниең монда синең, алар белән сез барыбер Бергә булгач, син төпчек түгелмесең әле малайлардан? Төпчек. Точно, синең миссияң бар, әтиең әниеңне карарга Югалтасы килми. Югалтасы килми. Әйе, әтиең әниеңне син карарга тиеш. Синең алган профессияң дә әйбәт профессия. Төзүче ул бик әйбәт профессия. Ансы да кирәк була инде, Раббани барыбер аның көрәшеп кенә дә булмаска мөмкин, шулай бит, ансын да алырга кирәк, ул дипломны да алырга кирәк, ансына да тырышырга кирәк. Шуңа күрә Укып бетереп кайтып, киләчәк Актанышта күрергә язсын инде сине, Раббани. Геологиядә, английский, информатика. Әле пока безнең менә быелдан соң башлана профессия төп фәннәр. Икенче курс бит син, әйе? Әйе. Латвия хәтәсендә дә бар бит, ә хәзер сезгә керә инде ул, әйеме?